Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделя Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Сегодня мы проведем с вами исследование. Зәйдә ел укытучысы Бөтен Россия бәйгесенең зона этабы узды. Помогает из 26-го отряда специального назначения, привозят сухпайки. Яшьләр эшләре идарәсенең кече коллегия утырышы министр Ринат Садыков катнашында узды. Перчатки можно сушить, обувь можно сушить, вот так половил. Берләшә торган вакыт. Әсгать Гыйльмуллин хәрбиләр өчен җылыту мишләре ясый. Бүген Зәйдә ел укытучысы бәйгесенең зона этабы узды. Бөтен Россия конкурсы быел 31-нче тапкыр оештырыла. Бәйге тәртибе буенча педагогик дебют һәм ел укытучысы номинацияләрендә җиңүчеләр ачыкланачак. Зәйдә ел укытучысы бәйгесенең зона этабы узды. Кунакларны һәм бәйгедә катнашучыларны 6-нчы мәктәп коллективы сәламләде. Күрше район мәгариф учреждениеләреннән килгән 8 педагог жюри алдында һөнәри осталыкларын күрсәтте. Алсу Шәнгәрәева Зәйнең 3-нче мәктәбендә география укыта. Үз һөнәре буенча 10 ел эшли. Бәйгегә аны шушы еллар дәверендә туплаган бай тәҗрибәсен уртаклашу теләге китергән. Конечно, этот конкурс, несомненно, является одним из важнейших конкурсов, наверное, в жизни каждого учителя. Присутствует волнение, так как я сегодня одна из первых, даю урок, но, надеюсь, все получится. Бәйге таләпләре буенча һәр укытучы таныш булмаган сыйныфта ачык дәрес һәм мастер-класс күрсәтте. Для каждого учителя в конкурсе всегда не просто идет повышение профессиональной компетентности, это идет раскрытие творческого потенциала наших педагогов. Зона этабында җиңү яулаган педагоглар райондан республика турында яклаячак. Аделя Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Зәйдә төрле тармак идарәләренең кече коллегия утырышлары дәвам итә. 2 февральдә яшьләр эшләре идарәсе бергә җыелып, узган елга нәтиҗә ясадылар. Агымдагы елга бурыч максатлар билгеләнде. Быелгы коллегия башкала кунаклары катнашында узды. Яшьләр эшләре идарәсенең коллегия утырышы министр Ринат Садыков катнашында узды. Җыелышның пленар өлешенә кадәр Ринат Садыков районда яшьләр өчен эшләп килүче төп объектларда булып, аларның эшчәнлеге белән танышты. Спарта яшь-үсмерләр клубында шөгыльләнүче кызлар-егетләр картинг буенча үз осталыкларын күрсәттеләр. Аккуратненько рисую, не тороплюсь. Икмәк кабул итү бистәсендә урнашкан дуслык яшьләр үзәгенең дә буш торганы юк. Биредә төрле юнәлеш буенча түгәрәк секцияләр эшли. Министр үзәктә шөгыльләнүчеләр белән аралашып, һәркайсының теләк тәкъдимнәрен исәпкә алды. Безнең заман эшләүче яшьләр республика фестивалендә уңышлы чыгыш ясаган район җыелма командасының тырышлыгын да бәяләде. Своей командой выступает Сатэнергосбыт, Сахарный завод, то есть вот подтягиваются. Была одна команда, сейчас мы уже представлены. Это зональный ваш уровень, да? Иске Зәйдәге яшьләр үзәгендә кунаклар игътибарына Застава хәрби клубы һәм Гвардия эстабарлар отряды күргәзмә оештырган. Аларның эшчәнлеге дә яшьләр эшләре министрында зур кызыксыну уятты. Каждый год есть Волгоград, когда одна у них поездка, когда выезжают весной, в апреле, 9 мая возвращаются всегда они. Кече коллегия утырышының пленар өлеше факел балалар ял лагерында дәвам итте. Яшьләр өчен һәм социаль проектларны тормышка ашыру турында, мобилизация кысаларында эшне оештыру турында чыгышлар тыңланды. Шулай ук яшьләрне шәһәрнең социаль тормышына җәлеп итү мәсьәләсе буенча фикер алыштылар. 2 февральдә Сталинград сугышында Совет армиясының немец-фашист гаскәрләрен җиңүенә 80 ел тулды. Шул уңайдан Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге мәктәп укучылары өчен патриотик чара оештырды. Тулырак киләсе репортажда. Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә 2 февраль Сталинград сугышының 80 еллыгына багышланган патриотик чара узды. Искәртеп узабыз, үсеп килүче буынны патриотик рухта тәрбияләүдә аларның өлеше зур. Напомнить детям о данной дате. И основная цель сегодняшнего мероприятия, естественно, сохранить историческую память поколений,
в памяти подрастающей молодежи, гордость за свою родину. Укучылар белән очрашуда Зәйнең хәрби патриот клубы җитәкчесе, район эчке эшләр бүлегенең балык булмаганнар белән эшләү бүлекчәсе җитәкчесе катнашты. Алар үз чыгышларында ватан сугышында катнашканнарга карата хөрмәт һәм ихтирамлы булырга кирәклеген искәрттеләр. Һәр яз сайын гвардия табарлар отряды Виктор Никифоров җитәкчелегендә сугыш чорында хәбәрсез югалганнарны табу эшендә катнаша. Тарихи вакыйгаларны күз алдыннан кичерү, хатирәләргә үз куллары белән кагылу егет кызлар күңелендә онытылмаслык из калдыра ди җитәкче. Если мы даже донесем человека 2-3 до головы, до ихней, что эту боль, и тогда я считаю, что патриотизм мы выполняем по детям, думаю, достойно и правильно. Гвардия эстабарлары сафында Николай Долгов та бар. Бүгенге очрашуда ул эзләнүдә күргән хатирәләре белән уртаклашты. Для меня патриотизм – это любить свою родину, отчизну и защищать ее любыми способами. Хәлиткеч Сталинград сугышында Татарстаннан йөзләрчә мең солдат катнаша. Зәйдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Леонид Мачтаков шуларның берсе. Хәрби операция зонасына Зәй халкы чираттагы гуманитар ярдәмне узатырга әзерләнә. Игелекле эшкә оешма предприятие коллективлары авыл җирендә яшәүчеләр дә кушылды. Берәүләр окоп шәмнәре ясаса, икенчеләр токмаш кисеп әзерли. Ә менә Карманнан Әсхат Гыйльмуллинның хәрбиләргә ничек ярдәм итүен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Карман авылында яшәүче Әсхат Гыйльмуллин хәрбиләр өчен чираттагы буржуйканы ясый. Көн саен телевизордан ил яңалыкларын күреп, салкын окопта ятучы егетләрне кызгандым ди. Ничек булса да ярдәм итәсе килгән аның. Кул астында булган тимердән җылыткыч мишә ясап карарга уйлый ул. Туңмаган солдат әйбәтрәк сугыша бит инде. Туңгач ул кеше эффект булмаганнан шул бияләйләрен, ниләрен киптерсеннәр өчен, җылынсыннар өчен. Моңа кадәр эритеп ябыштыручы булып эшләгән устага мич ясауның бер авырлыгы да табылмый. Икенчесен авылдашы китергән тәгәрмәч дискларыннан эритеп ябыштыра. Буржуйка өстенә махсус җайланма да беркетелгән. Анда хәрбиләр юешләнгән бияләй оек башларын киптерә алачак. Эритеп ябыштыру эшенә яшьләрне дә кушылырга ди. Шын күңелдән тотылсам, бір көндә берне ясап була. Мин 2 көндә иде, мин пенсионер бит инде, авиттасын мин бик эшли алмыйм. Пенсионерда гына түгел инде, больницага йөрим. Әсхат абый моның белән генә туктарга җыенмый. Әгәр якын көннәрдә тәгәрмәч дисклары китерсәләр, тагын берничә мич ясамакчы. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Хәрби операциядә булган егетләргә ярдәм итәргә теләүчеләр артканнан арта. Зәйдә яшәүче Исламия Олейникова алар өчен йон уек башлар бәйли. Авыру булуына карамастан, яңа елга кадәр 18 пар уек баш бәйләп җибәргән. Хәзер чираттагы ярдәмне әзерли. Навяжем солдату дип. Мына СМС-ка Наташиныкы. Зәйдә яшәүче Исламия Олейникова дәваханәдә ятканда хәрбиләр өчен йон уек башлар бәйләүче хатын-кызлар төркеме турында белеп ала. Авыру булуына карамастан, кайту белән кулына нәҗеп тотып, элекке шөгылен яңарта. Бар күңел җылысын салып, солдатлар өчен ярдәм әзерли башлый. Яңа елга хәтле бәйләдем, 18 пар. Мына ноябрьнең 20-сендә чыкканым, мына декабрьнең 20-сенә хәтле мына мин 18 пар бәйләдем. Исламия ханым 23 февраль ватанны саклаучылар көненә егетләргә дип тагын 15 пар бәйләргә исәпли. Йон уек башлар эшенә өстәп, юка носки, конфетлар, җылы теләкләр язылган хат та язып салырга онытмый ул. Поздравляю вас с наступающим 23 февраля. Олейниковларның бер танышы хәрби операция зонасында. Солдатларга барып җиткән уек башлар өчен рәхмәт сүзләре алуы тагын да эшләргә дәрт бирә ди Исламия ханым. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.